Ағна силе көңіліңдегі зарыңны. Әллә уйламыйша яратмыйм дип миңа Эндәштең дә яннан китеп барды. Мин ялгызым калып әрнештем. Мин ялгызым калып әрнештем. Яннарымда, нигә яннарымда, яннарымда нигә калмадың? Син бит мине генә түгел яратмыйм дип, үз-үзеңне хәтта алдадың. Үз-үзеңне хәтта алдадың. Әллә уйнап, әллә уйнамыйша аның муенына Сарылдың да аның кочагында. Үзлеп мине сагындың. Үзлеп мине сагындың. Яннарымда, нигә яннарымда, яннарымда нигә калмадың? Син бит мине генә түгел яратмыйм дип, үз-үзеңне хәтта алдадың. Үз-үзеңне хәтта алдадың. Әллә чынлап, әллә юри инде, мин чыгарган җырны җырлыйсың. Җырлыйсың да бергә булган мәлне, исләреңә алып елыйсың. Исләреңә алып елыйсың. Яннарымда, нигә яннарымда, яннарымда нигә калмадың? Син бит мине генә түгел яратмыйм дип, үз-үзеңне хәтта алдадың. Үз-үзеңне хәтта алдадың. Син бит мине генә түгел яратмыйм дип, үз-үзеңне хәтта алдадың. Үз
Yüzünü hatta aldadın. Yanlarımda niye kalmadın? Almaz Yunusov